Исәнмесез, хөрмәтле җыр моңга гашыйк дусларыбыз. Илеш телевидениесе яна сезгә үзләренең гомер бәйрәмнәрен каршы алучыларны тәбрикләүче чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруын тәкъдим итә. Яратыгыз, яратылыгыз һәм саф хисләрегезне, изге теләкләрегезне якыннарыгызга җиткерергә ашыгыгыз. Бүгенге беренче котлау хатыбыз Каенлык авылына юл ала. Биредә яшәүче Рита Фаат кызы Гыйндулина 55 яшьлек матур гомер бәйрәмен каршы ала. Бүген безнең гаиләбездә олы тантана дип башлана котлау хаты. Безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң сөекле, иң газиз булган кешебез, тормыш иптәшем, әниебез, картыебыз, кодагыебыз Рита Фаат кызы Гыйндулина гомер үренең күркәм бәйрәмен 55 яшен билгели. Без, аның якыннары, бергә җыелып, ихлас йөрәктән ямьле җәйләр алып килгән туган көне белән котлыйбыз. Озын гомер, бәхет, шатлык, җан тынычлыгы, тән сихәте, саулык, сәламәтлек телибез. Безнең кадерлебез Югары Яркей авылында беренче бала булып дөньяга килә. Бала чагы ямьле табигатьле Кыргыз авылында үтә. Югары Яркейдәге мәктәпне тәмамлагач, укуын училищеда дәвам итә. Кулына диплом алган яшь белгечне Каенлык авылына эшкә җибәрәләр. Биредә эшләп йөргәндә армия хезмәтеннән яңа кайткан Каенлык авылы егете, балачак тормыш иптәше Фәнил Фәхим улы белән таныша. Ике яшь йөрәк арасында мәхәббәт хисләре кабына һәм яшьләр 1986 елның 27 апрелендә чәчләрен чәчкә бәйләп гаилә корып җибәрәләр. Менә инде алар 35 ел тормыш авырлыкларына бирешмичә, бер-берсенә терәк, таяныч булып, шатлык борчуларны ихлас уртаклашып, гомер сукмакларыннан бергә атлыйлар. Гаиләләрен түгәрәкләп 1986 елда беренче мәхәббәт җимешләре, кызлары Альбина. 1989 елда нәселләренең дәвамнары, уллары Артур туа. Ике балаларын да яхшы итеп тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлларына чыгардылар. Бүген икесе дә гаиләле, үзләре балалар үстерәләр. Рәхмәт сезгә, әти-әнибез, безне җил давылдан, яңгырлардан саклап, яклап үстергәнегез өчен, белем биргәнегез өчен, бүген аныкларыгыз өчен җан атып торганыгыз, ярдәмнәрегездән ташламаганыгыз өчен. Безнең яшәешебезне ямьләндереп торганыгыз өчен, безне һәрчак кочак җәеп каршы алып, акыллы киңәшләр биреп, озатып калганыгыз өчен мең рәхмәт сезгә дип дәшәләр балаларыгыз. Кадерле кешеләребез күпләргә үрнәк булып дөнья көтәләр. Мал туарын, кош-кортын асрыйлар, бакчаларында мулдан җиләк җимешләрен, яшелчәләрен үстерәләр. Йорт аларын берсеннән-берсе матур, олы гөлле чәчәкләр бизи. Изге күңелле, олы йөрәкле, ярдәмчел тормыш иптәшемә, әниебезгә, картыебызга, кодагыебызга тормыш бүләк иткән 2-5 билгесе белән ихлас котлыйбыз. Ныклы сәламәтлек, кайгы хәсрәтсез, бәхетле, озын гомерле булып, үстергән балаларыгызның, балдан татлы оныкларыгызның игелеген күреп, әтиебез, кодабыз белән көткән дөньяларыгызның рәхәтен тоеп, сөенеп кенә яшәүләрен телибез. Котлы булсын синең туган көнең. Без барыбыз шушы теләктә. Бүгенгедәй шат елмайган йөзең, шатлык исти безнең йөрәккә. Бәхеткә, шатлыкка күмелеп, һәрвакыт елмаеп һәм көлеп, кадергә, хөрмәткә төренеп, яшәсин мәңгелек гөл булып. Иң ихлас теләкләр белән тормыш иптәшең Фәнил, балаларың Альбина, Фидан, Артур, Индира, оныкларың Илназ, Лилияна, Вадим, Финат, Элина, кодагыларың Әлфия Фаат, Фәйрүзә, Зәбир. Хөрмәтле Рита Фаат кызы,
55 яшьлек күркәм бәйрәмегез котлы булсын. Бар юлларыгыз озын, бәхетле булсын. Шул юллардан сезгә тик ныклы сәламәтлек белән, якын кешеләрегезнең шатлыгына куанып, кадер-хөрмәтенә төренеп кенә, күңел күтәренкелеге белән озын узак еллар дәвамында атларга язсын. Җыр бүләгебезне кабул итеп алыгыз. Бүләкләр алып килдек мул итеп, моңайма гомер уза дип яшәсин уйнап көлеп. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Дә җитә ул туган көне дигән бәйрәм, саулыгыны, бәхетеңне бирсен сиңа Тәгаләм. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Барда теле изге матур теләкләр, кабул булсын чынга ашсын ихлас әйтелгән сүзләр. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Яшә